Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүген беренче тапкыр, бик яхшы, мотор. Безнең Әлмәттә инде бөтенләй берне яхшы ясыйлар. Әлмәттә яңа ел кәефен кайдан табып була? Идея у нас, конечно же, пришла, так скажем, от детей. Объявили конкурсы в школах, дали поручения и юным архитекторам. Майнкрафт уены Бөгелмәдә чынбарлыкка әверләшәк. Марафонга һәр елны киләбез. Бүгенге көндә без беренче мәртәбә катнашып, сәхнәгә чыктык. Азнакайда хәйрия марафоны узды. Әлмәттә минераль чимал комплексы өлкәсендә компетенцияләрнең төбәк үзәге ачылачак. Бу хакта килешүне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Санкт-Петербург Тау университеты ректоры Владимир Литвиненко имзалады. Төбәк үзәге өчен мәйданчык итеп Әлмәт дәүләт нефть институты Татнефть компаниясының терәк вузы сайланган. Ул яңа структураны булдыруда актив катнашачак. Килешүгә Татнефть компаниясе исеменнән генераль директор Наил Мәганов имза салды. Татарстанда партнерлык тау техник юнәлеш буенча кадрлар әзерләүне көчәйтергә һәм белгечләрнең халыкара аттестациясын оештырырга ярдәм итәчәк дип исәплиләр. Шулай ук нефть-газ секторы үсешенең өстенлекле юнәлешләре буенча уртак тикшеренүләр уздыру планлаштырыла. ЮНЕСКО институтлары системасына эләгү Татарстанда профильле белем бирү алдында яңа перспективалар ача. Бүген районыбызның Габдрахман мәдәният йортына мәдәни десант төште. Аның кысаларында республиканың мәдәният йортлары белгечләренә төрле формадагы грантлар алу, бәйге гаризаларын дөрес итеп эшләү алымнары хакында сөйләделәр. Татарстанның регионнарында эшләп килүче халык сәнгать кәсепчеләре белән таныштырдылар. Баулы Бөгелмә, Казаннан килгән осталар семинарда катнашучыларга мастер-класслар оештырды. Бу хакта тулырак программабызның алдагы чыгарылышларында күрсәтербез. Бәйрәм кәефе нидән башлана? Бәйрәмне көтүдән дияр күбегез. Әлбәттә, көтү белән генә түгел, күп нәрсә тирә-ягыбыздагы бәйрәмчә мөхитне булдырудан да тора. Безнең иҗат төркеме яңа ел кәефен эзләп карарга булды. Моннан ни килеп чыкканны Рәдифә Нугманова белә. Шәһәрнең бәйрәмчә бизәлеше аның кешеләрендә бәйрәм кәефен уята да инде. Шуңа күрә без калабызның яңа елга булган әзерлеген күрер өчен кичке сәяхәтебезне кунаклар күзлегеннән карарга булдык һәм калабызга килә торган төп юл Казан-Оренбург трактынан башларга ниятләдек. Колшарип боҗрасына без махсус якты матур төсләр эзләп килгән идек. Ни гаҗәп, безнең өметебез акланмады. Аның каравы бәйрәм рухын без республикабызда танылган, данлыклы булган билгеле ягулык салу станцияләренең берсендә таптык. Рәхәтләнеп фотога төшеп социаль челтәрдәге аккаунтларыбызны тутырганнан соң калага таба кузгалдык. Чиратта Шевченко урамы боҗрасы. Аны узган елга гирляндалар бизи. Сүз юк, якты да, матур да, күңелле дә. Ленин исемен йөрткән калабызның төп урамына керәбез. Узган елга гирляндалар кабызылган, кайбер оешмаларда бәйрәм бизәкләренә акча кызганмаган. Тик алар әлегә аз. Икенче тукталыш Гадел хөкем йорты. Аның янындагы скверда зур машина куелган. Бу быелның яңалыгы. Шундый сериядәге бизәлеш калабызда Фәхреддин урамында да күзгә чалынды. Моннан тыш биредә ерактан ук якты утлар белән янып торучы затлы сарай капкалары, башка төсле инсталляция. Бер сүз белән әйткәндә, мәдәни мәйданчык ролен үти торган сквер бәйрәмгә әзер һәм ул бездән 5 билгесе алды. Төзүчеләр боҗрасын узганнан соң күңелләр тагын да күтәрелә. Яңалыгы әлегә күренмәсә дә, былтыргы утлар башкача яна төсле. Үзәк чыршыда ерактан ук чакырып, балкып яна. Бу юлы биредә яңалык җитәрлек. Нефтьче мәдәният каршында куелган әлеге корылма бу елның яңалыгы дисәк тә дөрес булыр. Биредә шәһәр кунаклары лабиринт буенча йөреп фотога төшүдән тыш планеталар хакында кызыклы мәгълүмат та белә ала. Бүген беренче тапкыр, бик яхшы, мотор. Безнең Әлмәттә инде бөтенләй берне яхшы ясыйлар. Мы еще не все посмотрели, поэтому мы только вот зашли, очень красиво все, впечатлило. Вот, спасибо нашему городу. Космос темасы төрле урыннарда урнаштырылган фотозоналарда да кабатлана. Халык бик күп булмаса да, моторлык эзләп чыгучылар без генә түгел. Кемдер атына, кемдер фотога төшә, кемдер тирә-як белән хозурлана. Үзәк чыршыда булган композиция Каракүз скверында дәвам итеп тулыландырып бер бөтенлекне хасил итә. Биредә айрата затлылык һәм бәйрәм рухы сизелә.
Ленин урамыннан тыш бәйрәм утларын Гагарин урамында, юбилейный Боз сарайында, Совет урамындагы боҗраларда кабызганнар. Кайбер сквер һәм паркларда балалар өчен атыңгычлар эшли. Бер урында эшләр төгәлләнсә дә, кайдадыр әле бизәлкә җыйналардыр дигән өмет кенә тора. Чөнки калабызга килгән кунаклар алдында оятка каласы килми. Радифа Нугманова, Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең Үзәк мәйданында кышкы Бугулькрафт шәһәрчеге булдыру идеясы мәктәп укучылары ярдәм белән туган. Сценарий тематикасы виртуаль киңлеккә керү кирәклеген әйтә. Майнкрафт уены балалар өчен барлыкка әверләшәк. Тулырак Айгөл Шәрәфиева. Мәйданда күпләр өчен таныш персонажлар, балалар аларны бигрәк тә яхшы белә. Галәм стиле булган Майнкрафтны булдыру идеясы очраклы гына барлыкка килмәгән. Моның өчен Бөгелмә шәһәренең баш архитекторы яшь бөгелмәлеләргә мөрәҗәгать итә. Шәһәр мәктәпләрендә яңа ел бизәлеше темасына рәсем дәресләре үткәрелә. Идея у нас, конечно же, пришла, так скажем, от детей. Объявили конкурсы в школах, дали поручение юным архитекторам проработать, то есть подключили на самом деле как можно побольше разных возрастов, и по итогу мы выявили то, что именно все дети, если говорить про цифровизацию, у нас погружены в такое виртуальное пространство, как Майнкрафт. Татнефть компаниясе ярдәме белән Үзәк мәйданда яңа ут инсталляцияләре барлыкка киләчәк. Алар шәһәр халкы өчен фотозона булачак. Боз шәһәрен күләмле фигуралар бизәячәк. Яңа ел белән дип язылган самолет, ретро-автомобиль, циферблат һәм зур карнавал битлеге. У нас будет все и для всех. То есть у нас также будет и крокодил Гена с чебурашкой в виде снежных фигур. У нас будет щелкунчик, уже скульпторы начали вырезать. У нас наш будет главный традиционный в этом году тигр, как в том году был бык, только теперь у нас 4,5-метровые, то есть подготовили опалубку огромную, у нас будет тигр. Также будут все горки, аттракционы. Сейчас вот начали работу уже прям стремительно быстро делаем все по льду, потому что у нас погода подвела. Төзүчеләр төзелеш материаллары белән коралланган. Кирпеч урынына боз, цемент урынына су белән кар. Шулай итеп алар Пакман уены стилендә лабиринт төзиләр. Кирпич урынына боз куябыз. Где-то бу без төзегән лабиринтка 30-40 кубометр боз китәчәк. Яңа ел шәһәрчеген булдыру эшенә шәһәр һәм районның 50-гә якын оешмасы җәлеп ителгән. Биредә төрле яшьтәге балалар өчен таулар ясау каралган. Шулай ук быел Үзәк мәйданда шугалак барлыкка киләчәк. Яңа елның төп атрибуты 17 метрлы чыршы инде шәһәр үзәген бизи. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Инвалидлар декадасы кысаларында Ознакайда хәйрия марафоны узды. Физик мөмкинлеге шикле булганнарга матди ярдәм күрсәтү йөзеннән үткәрелгән әлеге чарада 606 меңнән артыграк акча җыелды. Тулырак алдагы материалда. Бүгенге шәфкатьлелек марафонында менә шушындый тартмалар урнаштырылган. Әлеге тартмага оешма җитәкчеләре, эшмәкәрләр гомумән битараф булмаган һәркем үзеннән өлеш кертә ала. Мондый игелек марафоны районда инде 20 елдан артык уздырыла. Быел да ул пандемия вакыты булуга карамастан оешкан төстә барды. Үзебездән кулдан килгән һәр вакыт ярдәмне биреп торабыз инде. Мондый эшләрне һәр вакыт яхшы эшләрне эшләп торырга кирәк инде. Марафонны ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин үз чыгышында бу игелекле гамәлдән читтә калмаучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Әле менә яңа карап торган чират торып шушы марафонда катнашалар. Безнең хөрмәтле җитәкчеләр, бик зур рәхмәт сезгә. Физик мөмкинлекләре шикле булганнарга ярдәм һәрдаим күрсәтелеп тора. Район җитәкчелеге, депутатлар, эшмәкәрләр, аерым кешеләр тарафыннан тупланган акча аларның сәламәтлекләрен ныгытуга, тернәкләнүгә көнкүреш кирәк-яракларына тотыла. Игелек марафонында быел да оешма предприятиеләр, муниципаль берәмлекләр, Татнефть компаниясе предприятиеләре зур өлеш кертте. Тормыш бара дигән сүз, принято, она неумолимо идет вперед. Я бы хотел от чистого сердца пожелать всем здесь присутствующим и в честь кого, ради кого мы здесь собрались, им крепкого здоровья. Игелек җирдә ятмас диләр ярдәм алучылар, чөнки кичергән авырлыкларны алар үзләре генә беләләр. Алланың рәхмәтләре яусын, рәхәт яшәгән насыйп булсын, үз игелекләре үзләренә кайтсын, баршаларының да. Рәхмәт барыгызга да. Шундый ук шәфкатьлелек марафоны Актүбә бистәсенең Юрий Гагарин исемендәге мәдәният йортында да узды. Биредә мәгариф, мәдәният коллективлары оештырган ярминкә күпләрдә кызыксыну уятты. Без марафонга һәр елны киләбез. Бүгенге көндә без беренче мәртәбә катнашып сәхнәгә чыктык. И шул сәбәптән әйтәсем килә, Марсель Зуфаровичка бик тә
рәхмәтле буласыбыз килә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин катнашучыларга рәхмәт сүзләрен җиткереп, шундый хәйрия чаралары алга таба да дәвам итәчәген белдерде. Физик мөмкинлекләре чикле булганнарга ярдәм йөзеннән тупланган җыен 117 мең сумманы тәшкил итә. Әмма бу әле соңгы сан түгел. Ярдәм итәргә теләүчеләр үз өлешләрен кертә алалар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Оста биючеләр бер сәхнәдә. Флага и флаг упал, считается ваш проигрыш. Понятно? Шахмат уены популярлаша бара. Әлмәтлеләрнең спортта җиңүләре. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Татарстанда 161 яңа коронавирус белән зарарлану очрагы теркәлгән. 15 декабрьгә Татарстанда 41134 COVID-19 очрагы теркәлгән. Бу вакыт эчендә 34183 кеше сәламәтләнгән, шул исәптән 66-сы узган тәүлектә. 161 яңа очракның берсе читтән кертелгән, калганнары элемтә аркылы. 68 кеше хастаханәгә урнаштырылган, 93 кеше өйдә дәвалана. Татарстанда барлыгы 2,238,566 кешегә вакцинация ясалган. Шуларның 1,857,896-сы икенче прививка алган. Агымдагы елның башыннан Татарстанда 56 мең кеше вафат булган. Бу 2020 елга караганда 2000 кешегә күбрәк. Бу хакта Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы хәбәр итә. 2019 елда COVID-19 пандемиясына кадәр Татарстанда яшәүче 42600 кеше үлгән. Ул вакытта гомуми үлем коэффициенты 1000 кешегә 11 кеше тәшкил иткән. 2021 елның ноябрендә ул 1000 кешегә 15,7 очрак тәшкил итә. Дәвам итәбез. Әлмәтнең 4-нче мәктәбендә 3-нче, 4-нче һәм 5-нче сыйныф укучылары өчен экологик квест үткәрелде. Уен 9 урыннан торды. Аларда балаларга кроссвордлар һәм ребуслар шишергә, чүп-чарны дөрес үтәргә, экологик билгеләр һәм катастрофалар билгеләргә кирәк иде. Әлеге квестлар укучыларга әхлакый тәрбия бирә, китап укуга мәхәббәт тәрбияли, балаларның экологик тәҗрибәсен баетады оештыручылар. Иске Әлмәт мәдәният йорты ял көнендә бию яратучыларның хәрәкәтеннән тынмады. Headshot Queens бию студиясы еллык нәтиҗәләргә йомгак ясау өчен барлык биючеләрне бер сәхнәгә җыйды. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Биюченең беренче һәм төп кагыйдәсе бер вакытта да соң түгел. Шуны истә тотарга кирәк. Яшь ул киртә була алмый. Үз хыялыңны тормышка ашырырга һәм бию залына килергә бер качан да соң түгел. Гәрчә бу җиңел генә бирелмәсә дә. Headshot Queens бию студиясына барлыгы 100дән артык бала йөри. Төркемдә 6 яшьтән һәм аннан да өлкәнрәк кешеләр бию серләренә өйрәнә. Бер төркем бары тик 50 яшьлек өлкәннәр өчен генә каралган. Headshot Queens бию студиясының еллык нәтиҗәләренә йомгак ясау концерты бер тулкында үтте. Берничә бию төркемен үз эченә алган студия җитәкчесе Рузана Ринатовна ел буе үткәргән шөгыльләренең нәтиҗәсен күреп дулкынлануын яшерми. Яңа елларда тагын да зуррак уңышларга ирешеп, күп шөгыльләнеп чит илләргә дә чыгарга исәпләре бар. Хөрмәтле дуслар, якынлашып килүче яңа еллар белән сезне һәр вакыт бию ритмында яшәгез, хәрәкәтләнегез, биегез, сәламәт булыгыз. Һәр көнне тренировкалар үз нәтиҗәсен бирми калмый. Тренировка ул вакыт кына түгел, ул элементларны үтәүгә, үз гәүдәңне эшләтүгә, биюне ахырга чалып барып җиткерүгә юнәлтелгән, тренерның сүзләренә һәм башка куйган тырышлыкларның нәтиҗәсе дә әле. Моңа биюгә йөргән балалар үзләре дә шулай ди. Без төрле шәһәрләргә йөрибез. Без Москвада булдык, Казанда булдык. Казанда без беренче место алдык, Мәскәүдә 14-нче алдым. Мин 4 ел йөрим. Ни өчен сайладың әлеге биюгә? Миңа ошый биюгә кәефем күтәрелә. Заманча бию студиясе инде 6 ел эшләп килә. Анда 6 яшьтән һәм аннан да өлкәнрәкләр өчен төркемнәр бар. Еллык нәтиҗәләргә йомгак ясау концерты барлык төркемнәр өчен аерым бер тамаша рәвешендә әзерләнгән иде. Фирай Юнусова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт мәдәниет милли проекты һәм цифрлы культура төбәк проекты кысаларында 2021-2022 елларга Россияның виртуаль концерт залларын булдыру буенча конкурста җиңүчеләр исемлегенә керде. 9 декабрь көнне Габдулла Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсендә Әлмәт муниципаль районы үзәкләштерелгән китапханәләр системасы муниципаль бюджет учреждениесенең Габдулла Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсендә виртуаль концерт залын ачу тантанасы булды. Тантаналы ачылышта Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагуманов та катнашты. Әлмәт районы өчен цифрлаштыру елы алдыннан мөһим чара дип ассызыклады ул үз чыгышында. Мәдәният илкүләм проекты ярдәмендә Әлмәт халкының шәһәр читеннән чыкмыйча иң яхшы концертларда булу, бөек башкаручыларның музыкасын карау һәм илнең иң зур музыкаль вакыйгаларында виртуаль катнашучылар булу мөмкинлеге барлыкка килде. Шахмат ул бик күп галимнәр, язучылар, сәясәт эшлеклеләре яраткан борынгы уе. Әлмәт укучылары да мәктәп спартакиадасы кысаларында шахмат турнирында үз осталыкларын күрсәтә алдылар. Әлеге ярышта 90-га якын кеше катнашты. Тулырак алдагы материалда. Флага и флаг упал, считается ваш проигрыш. Шахматчы партияны берничә адым алга саный. Мондый турнирларда гадәттә вакыт буенча контроль бар. Уенга билгеле бер вакыт бирелә. Камилла Гыйзатуллинага яңа ел алдыннан 12 яшь тула. Шахмат белән ул 7 яшьтән шөгыльләнә. Аның интеллектуаль спортка мәхәббәт мәктәбендә шахмат түгәрәгенә йөргәндә барлыкка килә. Күпләрдән аермалы буларак Камилла спорт карьерасына кызыкмый. Аның күңеленә күбрәк тренер булу уе ошый. В данный момент я хорошо занимаюсь шахматами и хотела бы стать тренером по шахматам. Эрин Малдаханов танылган уенчы булырга тели. Ул 4 ел шахмат белән шөгыльләнә. Хотел бы получше обучиться шахматам, стать хотя бы КМС. Мәктәп укучылары арасында спартакиада кысаларында шахмат турнирында 22 команда, 88 кеше катнашты. Ярышлар 2 яшь категориясендә үтте. 6-8 сыйныф укучылары, алар кече төркем һәм 9-11 сыйныфлар арасында. Һәр категориядә бер малай һәм бер кыз катнашты. Шахмат клубында 240 тәрбияләнүче арасында потенциаль тренерлар да, булачак гроссмейстерлар да бар. Тренерлар әйтүенчә, спорттан һәркем файда алырга мөмкин. Шахматы дают мышление. Шахмат уйлау, грамоталылык планнарның дөрес куелышын бирә. Математика өчен әйбәт. Балалар дөрес чыгу юллары ясарга өйрәнә. Правильно разрабатывали ходы. Тренерлар әйтүенчә, шахматның балалар баш миен үстерү өчен файдасы турында сөйләргә кирәкми. Моны барысы да белә. Шахмат максат һәм ахыргы нәтиҗәгә ирешү юлларын билгеләүне яхшы тәрбияли. Әлмәтлеләр спортта көчлеләр, бу бәхәссез. Әлбәттә, монда нефтчеләр башкаласында спорт үсеше өчен тудырылган мөмкинлекләрнең булуы үз ролен уйный. Төбәгебездә хоккей, футбол, зур теннис һәм өстәл теннисы, көнчыгыш милли һәм грек-рим көрәше, башка спорт төрләре үсеш алган. Шуңа күрә дә әлмәтлеләрнең җиңүләре хакында хәбәрләр әледән-әле килеп тора да инде. 12 декабрьдә Карабаш бистәсендә бокс буенча 13-нче республика ярышлары узды. Анда Лениногорск, Әлмәт, Бөгелмәдән килгән һәм Карабаштан җыелган 26 спортсмен катнашты. Яшь һәм авырлык категорияләре буенча калабызга 9 медаль кайтты. Җиңүчеләр Ринал Сибгатуллин, Егор Шушарин, Мөхәммәд Холов, Шамил Газимагомедов һәм Эмиль Галиев. Көмеш призерлар Руслан Рафигуллин, Альберт Ильясов, Ильяс Фархуддинов һәм Әмирхан Мортазин. Үсмерләр Дивон Юнус бокс клубында Раджиф Низамиев җитәкчелеге астында шөгыльләнә. Бокс буенча Әлмәтнең егетләре генә түгел, кызлары да көчле. Моны туташлар 8 декабрьдән 11-нә кадәр Казанда кызлар һәм хатын-кызлар арасында бокс буенча республика беренчелеге һәм чемпионатында раслады. Әлмәтне Юнус спорт мәктәбендә шөгыльләнүче 6 спортчы тәкъдим итә. Җиңүчеләр Рәзилә Әминова, Кира Кузнецова, Динара Галимова, Дарья Дякону, Алсу Ямалиева. Икенче урын иясе Любовь Журавлева. Беренчелек һәм чемпионат буенча безнең кызлар командасы беренче урын ияләре. Җиңүчеләр республика җыелма командасы составына керде. Алар Идел буе беренчелеге һәм чемпионатында Татарстан данын яклаячак. 10 декабрьдән 12-сенә кадәр Рязань шәһәрендә Владимир Соловов истәлегенә грек-рим көрәше буенча бөтен Россия ярышлары узды. Үсмерләр арасында узучы ил беренчелегендә 16 регионнан 159 көрәшче катнашты. Алар арасында Иркутск, Мәскәү, Татарстан, Чечня, Красноярск, Краснодар да бар. Әлмәтне Олимпия резервы спорт мәктәбенең грек-рим стилендә көрәшүче 3 спортчы тәкъдим итте. Нәтиҗәдә безнең көрәшчеләр 2 медаль алып кайтты. Икенче урын ияләре Хакимжан Давронов һәм Илдан Төхбатуллин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр